Ишек. Дивардагы ишек ачык тора. Мин үтәмен, юлым дәвам итәм. Ә аннары төнге ышыгымда булыр-булмас могҗизалар көтәм. Дивардагы ишек ачык тора. Анда бакча, сылу пантералар, монда дөнья, бәндәләр җан кыя. Кешеләрдән ясак таптыралар, түләтәләр, илне дөрләтәләр, мәйданнарда аһ-зар, сүздә бушлык. Мин туныма төренәм дә чыгып хәстәрлимен утын, тик бер кышлык. Бик гади күк, бик гади күк бар да, без үзебез ахры, катлаулырак. Юллар бар да йөгерәбез, ә җан бәргәләнә яклау, хаклау сорап. Анда бакча, анда вакыт башка. Кичекми кайт, диеп дәшә кемдер. Бишмәтемне элеп чыгам йорттан һәм артымда кала куе эңгер.